Удивительно, Жирик, слушай. Семей-то, оказывается, ЖКХ-ға бик көп бурышлы екенсің. Yo, men vaqtida turib boraman. Qo'yanda kommunalniylар үшін, su үшін, o't үшін, жылулық үшін, сенің көп бурышлар жиылған үшін неше төлемейсің сол? Төлеме керек ал. Men turib boraman vaqtida. Qo'y төлеп барасың енді, әлгіне бухгалтериядан қарап шықтың. Анда сенің қайран бурышлар жиылған. Төлемесең, портретіңді қазір дорға іліп қоямыз, как злостный неплательщик. Мен төлеп барамын вақытында. Мен ашылмаса, әйда кеттік бухгалтерияға, сонда өзің қарарсың. Менің вақытым жоқ, мен интервью ашайын. Бұлмаға енді ашығасың екенімді, фативсіз қалансың келмесе, бухгалтерияға керіп, бүтін борыштарын қарауға керек случай. Кеттік сен. Әйда, ұзақ тұрмыша ғана. Давай. Мурат Урлыевич, bu ayda общедомовой расходларны кімге ілерге? Как всегда вақытында төлеп барушыларға мы? Ярар, аңлашылды, шулай эшләрбез алайса. Так, общедомовой расходларны бірәсінің исеменә бит инде ыргытырга кирәк хәзер. Әйдә. Нәрсә кирәк? Қараңыз, менә бу абзый минем коммуналкалар үшін бурычларым жоқ дейді. Менің бурычларым жоқ, шыннан да. Так, хәзер карыйбыз. Ничек инде бурычларың булмасын? Дөньяда андый кеше юк, бурычсыз кеше. Меники жоқ менә. Хәзер бит тарифлар үзгәрде. Менә синең бурычлар: салкын су, кайнар су, җылымса су, җылы һава, салкын һава, җылымса һава. Шуп чыгарган өчен, карны чистарткан өчен, газ өчен, WhatsApp группасына теркәлгән өчен 50 сум. Так, якты киләчәк өчен дигән графада бар монда. Менә шул, сиңа түләнмәгән ул да. Соң минем буларның берсе дә юк бит. Ник булмасын, сезнең коммуналь түләүләргә все включено дигән опция кушылган. Мин яламадым аны. Ул автоматически ялгана бит. Бирәк шәп икән сезнең. Әле сезнең бу тарифларыгыз булмаса, мин нинди шәп квартирада яшәгәнне белмәгәндә булырым. Соң бу тарифларны кем күтәрә соң? Телевизор карамыйсызмы ни? Обама күтәрә, Америка. Ник Обама китте бит инде ул? Ник Обама китсә, аның урынына башкасы килде. Ул күтәрә. Шул Америка яудыра бит инде безнең илгә карны, самолетлар чакыртып. Так, монда сезнең бурычлар байтак. Сезнең монда фатирсызда калырга мөмкинсез әле, бу бурычлар белән. Ничек инде? Бәй дәүләткә калдырып чыгып китәргә туры килмәгәйе, бу бурычлар белән фатирыгызны. Ничек инде? Менә бит шулай да була. Рифат дус. Әйдә, чыгарып бир әле шуларга бөтен расходларны, бөтен коммуналкаларны. Хәзер чыгарам. Менә карагыз, күпме сезнең бурычлар? Менә монда. Соң сезнең бу тарифларга карасаң, минем краннан су урынына бала барга тиеш бит инде. Менә бит энекәш, шулай да була. Бурычларны вакытында түләргә кирәк бит. Нәрсә аны җыеп жатасың? Юк, минем бурычлар. Әйдә, башны катырмагыз, барыгыз, түләгез. Вакытым юк минем, барыгыз. Монда сезнең белән һава кирми дә, чыкмый да, барыгыз. Мин әле тикшертәм менә. Син нәрсә мине куалыйсың әле? Мин бит синең кыңгырышларыңны бик яхшы беләм. Син бит эш кешене идән җүшиттереп урнаштырып, шуның зарплатасын алып жатасың. Алай бит инде бик килешми, әзрәк бит инде бүлешергә кирәк. Ярар, алар өчен сез юрыйсыздыр бит. Жумасасың. Башкаларда җуыр, миңа гына калмагандыр. Барыгыз, должнигыгыз белән вопросларыгызны решать итегез әле, зинһар, барыгыз. Әйдә, кер. Кая җирисең? Әйдә. Мин бу бурычларга рөхсәт түгел, мин моның хәләҗәтем юк. Мин аны хәлдән барам, я судка барам, я прокурорларга барам. Балаларга тиеш түгел. Ничек юк инде синең бурычларың? Акчаң булмаса түләргә бар, кулыңа көрәк аласың да, урамга чыгасың да, кар көрисең. Как раз безгә кар көрәүчеләр юк әле. Энекәш. Әле безнең белән бәхәсләшеп, бер кемдә җиңгәне юк. Менә бер малай җырыйдыр,
Trubalardan kaynar su akmıydı diye. Niço? Жеңді мүсің? Nur jingdim edip burunundan kaynar kanları ağa başladı. Kaynar su burunundan. Şulguna. Қазір неше бізде? Nişliybiz indi hazır. Çıvabız. Kar kiribіз. İşliybiz. Bütün borçlarını tüleybiz. Bütün meselelerini hal ederiz. Öyle gittik. Ай, сізді білем. Так, mene sana yol, mene şu yolunu bütünleş startıp bitirgen gerek. Davay mene sana gerek. Davay, işli başla. Ей, бигерәк күп бит монда. Ничә буны бердә күрмәгәннәрсең бу юлны? Саат ничә бит инде? Sen bit indi özün bilesin. Bizim şehir hocaları yatı bilen tatı. Нигә алай соң алар? Sen alar ılık kişiler, alarını bir şırga yaramay, bizge kar kirerge gerek alar. Aytüyünçe, yaz jitkeş, kar üzüde erip bitererdiler. Karnın köplüğü şunlardan bir gerek işik altında tıratırgan maşinalar gına gayiplediler alar. Ben maşinalarını yaz günü alırga da bula. Anlarsın bitindi yaz jitkeş, ağaçtan kıyılgan yapraklarını da jirga gerek bula. Ансы нәрсәгә? Biyologlar aytüyünçe, yaprak astına parazitlar jıyıla ekan deydi. Мен şol parazitlardan da kıtılırga gerek deydi. Мин башка төрле уйлыйм. Минемчә, башта коммуналь хуҗалыктагы паразитларны бетерә кирәк. Аннары аларны бетерсәң, яфрак астында паразит калмый. Менә бу юлларда чиста була. Eyde, tiline köp saldın mı? Eyde, ben de sana gerek. İşli başla, eyde. Alamet, вот молодец buldurgansın. Şunday zor ettirip şey tartkansın. Lakin sen gafo etindi bizne. Akazoysa sen bizge borçun bulmagan, başka kişi gayipli, başka kişi borçlu bulgan. Ey, git indi. Şu seni şuşanıp tağın bunda köp meşler. Yara kiragani bizge faydaga bular. Fizkultura bilen şıgıllangani ansa sana faydaga bular. Bu kommunalni gül yolğuşasızsın emi. Nişe balar birde uz ziyanlarına yolğuşmuşsun. Böyle bir tarifini ortırıp kalar da sılılar da sen köt faktörün ayman aytar yolğuşkan bizler. O birer kommunalinin birer mertebe holuk faydasına yolğuşup paragan var mısın? Ey enekeş, ЖКХ bir kaçan da yalgışmay. Dürüstlük her vakitte da bizde. Sen şunu bir kaçan da anlatma.